Бүгінгі күндә кісәңдә 500 мың ақша болмаса, иленем, туй уздырам деп ауыз ашарға да керек медилер. Шуңа да буйдак егетләрнең өйләнмим әлегә акча юк бит диюләренә артык бәйләмиләр дә кебек. Ләкин моның кадәр исраф ул файдагамы икән соң? Һәм гомумән өйләнмәүнең сәбәбе шушымы? Сезнең белән мин Гөлшат Мингазизова һәм бүген бәрәкәтле гаилә тапшыруында без нәкъ менә шул турыда акча юк дип өйләнмәү һәм бала алып кайтмау турында тәфсилләбрәк сөйләшербез. Хәзер безнең кызлар бик таләпчән. Аларга бит акча гына кирәк, аларга бит минем байлыгым гына кирәк дип тукталып калалар. Ир кешегә әйләнсә күп кирәкми бит инде, бер пишмак булса шунда. Өйләнергә ир-егетләргә 28-30 яшь. Әле алар җитлегеп кенә бетәләр. 28-30 яшькә. Аллаһ Тәала эш кешегә ярдәм итәрмен дигән. Беренчесе кем никах укыта? Аллаһ ризалыгы өчен. Гаилә кыра. Шуны яраштырганнан соң мин сиңа әйтермен ди, ничек иттереп иреңне саклап калырга икәнен ди. Әгәр дә йорт хайваннарны ярата торган кеше икән, димәк ул баланы да ярата. Битараф булмаячак бер качанда. Шуннан да гаиләне тәэмин итү турында ир-атка беренче чиратта уйларга кирәк. Шуңа да үз-үзеңә ышанып бетмисең икән, мондый җаваплылыкны үз өстеңә алу кирәкмәс әлегә. Өйләнүдән куркуның төп сәбәпләре нидә һәм никахка үзеңне ничек әзерләргә мөмкин соң? Ир-егетләребезнең өйләнүдән качып йөрүенең сәбәбе кайбер алар әйтәләр инде. Мин акчаны азышлыйм, шуңа күрә әле өйләнмим, бераз гына көтеп тор дип. Бу моның беренче төп өстә яткан сәбәбе түгел. Беренче сәбәп бу булмаска мөмкин монда. Анда төпкәрәк төшеп казынырга кирәк. Бәлки бу егетнең беренче мәхәббәте белән аралашканда ниндидер психологик җәрәхәт алган, психологик травма алган булырга мөмкин, психик яктан. Ниндидер мөнәсәбәтләргә кергәндә травма алырга мөмкин. Психологик яктан дип әйтәм инде мин. Я булмаса моның гаиләдә, бала вакытта әтисе белән әнисе арасында ниндидә булса ызгыш талаш булгандыр, я булмаса аерылышу булгандыр. Шул да сәбәпче булып торырга мөмкин. Һәм инде ир-егетнең тагын бер үзенә тору урыны булмау. Анысы да сәбәп булып торырга мөмкин. Ә инде минем акчам юк әле, мин әзер түгел әле дип әйтү, бу очракта сәбәп бик төп сәбәп дип әйтеп булмый. Акча юклык дип кенә ир-егетләр өйләнмичә тормый. Әгәр дә алар чынлап торып җитлегеп беткән икән, чынлап торып мәхәббәт бар икән, ярата икән, үз кешесен тапкан икән, алар өйләнәләр. Акча мәсьәләсе монда төп мәсьәлә булып тормый. Иң беренче мәхәббәт дип әйтим инде мин бер-берсенә булган, карата булган отношение дип әйтәбез инде без аны. Тойгылары, хисләре, тойгылары бер-берсенә карата булган. Чын йөрәктән, димәк, бу минем ярты кешем шушы бит әле дисә, алар өйләнешә инде. Динебездә әйтелгән, әгәр дә яшьләр әзер инде, үскәннәр дип әйтик, хисләр туа башлаган, яшьләр бер-берсен күргәннәр, таныганнар, никахлашырга инде әзер булган хәлдә, аларга никах укырга кирәк. Һәм дә шушы никах укуда беренчедән әти-әнинең вазифасы буларак алар ярдәм итәргә тиеш аларга. Инде шуңар килик әле әүвәл, никах дигән мәсьәләгә минем акчам юк, шуңа күрә мин никахлашмыйм дигәнне, безнең бала туганнан соң әти-әнинең эш вазифасы бар дип әйтәбез гелеме. Шушы эш вазифаны әти-әни үтәргә тиеш. Беренчедән күркәм мөселман мәгънәле исемне кушара. Бала туды, кызмы, малаймы, аңар мәгънәле, матур мәгънәле ислам исемен кушарга балага. Яхшы беренчесен әти-әни үти, матур гына исем куша, икенчедән бала үскән вакытта һәм бу бик мөһим инде. Аңар дөрес тәрбия салу. Рәсүлебез алейһиссәлам әйткәнчә, бишектән алып ләхеткә кадәр өйрәнегез ди. Һәм бу мәсьәләгә бишектән алып кеше бит инде укый алмый. Нинди гыйлем ала ул? Урысча әйткәндә навыки. Шулай бит, бала нитеп башта инде ятып кына тора, аннарсын селкенә башлый, аннарсын бырла башлый, һәм төрле этапларны үтә.
bir нәрсә укымый да, bir нәрсә пока только әти-әни сөйләгән, тышкы дөньядан нәрсә ул күрә, шуны кабул итә һәм тән ягыннан ул нәрсә развиваться итә башлый. Бу бик мөһим. Һәм ләхеткә кадәр дигән Рәсүлебез. Менә бу бик мөһим әйбер. Татарлар әйтә бит, ир кешегә 70 һөнәрдә әз. Шулай бит инде. Менә бу һөнәр бала туганнан бирле башлана инде ул. Йөри башлау, сөйләшә башлау, өйрәнә. Һәр даим өйрәнә. Әгәр дә кеше туктый икән өйрәнүдән, димәк ул инде аска таба юнәлә башлый. Алла сакласын. Шуңа күрә ислам динендә бик күп гыйлемгә, инде үстеңнән эшләүгә әһәмият бирелгән. Менә бу икенчесе. Әти-әни баланы тәрбиялә, һәм инде дөньяви белемнәр бирә, һәм дә инде дини белем бирә, ике канатлы кыш ясый, һәм дә ничек дип әйтим инде, менә шушы гыйлемнәр белән дөрес иттереп кулланырга әле һөнәр дә кирәк бит әле. Белем белән теге Коръәндә әйтелә бит инде, китап тигән ишәк кебек кенә яшәп булмый бит инде. Әйе, укыдым мин беләм, но аны куллана алмыйм. Ислам динендә ул да мөһим. Гыйлемнән соң аны куллана да белү ул гыйлемне. Ул менә ике кыш канатлы кыш дип әйтәләр бит инде гел. Берсендә дөньяви гыйлем, икенчесендә дини гыйлем булсын. Но аның кырыйгы да кирәк кышның. Ә кырыйг нинди функция? Ул шул менә как раз таки аны дөрес иттереп кулланып китә торган функция кирәк. Аңлау. Әти-әни балага аңлыкны да салырга тиеш. Аңлау. Фикерләү мәсьәләсен дә салырга тиеш. Ну все, значит, исем бирделәр, баланы тәрбияләгәннәр, үстергәннәр, аңар гыйлемне биргәннәр, өйрәткәннәр, бала все нормально гына эшләп китә. Һәм вакыты җиткәннән соң никахлаштыру дигән, никах укытырга ярдәм итү. Ярдәм төрле булырга мөмкин. Яисә инде малай булса инде кыз баланы үзе табамы инде, как говорится, bir кызны очрашамы, яисә әти-әни ярдәм итәме, шундый гаилә бар, без аларны күптән беләбез. Әйе, бик субханалла, тыйнак кына кызлар, әйбәт кенә үскән, күз алдыгында булган, электән шулай булган бит инде. Яисә киресенчә, кыз баланың әти-әнисе инде кызым, менә фәлән гаиләбез, таныш гаиләбез бар, анда шалт иткән генә егет үсәйме, матур гына, шибар гына, үзе тәти генә дигән кебек, әйбәт кенә укыган, әйбәт кенә эшкә керер, иншалла рахман, эшми тартмый дигән кебек, Алла сакласын, наркотик кулланмый, күз алдыбызда үскән бала. Шуңа күрә бераз генә ничегрәк дип уйлыйсың, шуның белән танышып китеп, гаилә кырып җибәрмәссең икән. Бу бер мәсьәлә. Әле аны хәзер бик сирәк гаиләләр эшлидер әле, ниме? Каяндыр очрашалар да үзләре, алып кайтып куялар да бер-берсен. Яннары что с этим делать дигән кебек тотынаймы? Алла сакласын. Хәзер безнең кызлар бик таләпчән. Аларга кирәк квартира фатирда булсын, машинада булсын, барысы да булсын, җиткән булсын. Ни өчендер кызлар шуны таләп итә. Күп очракта шундый хәл. Һәм инде ир-егетләребез куркып кала. Аларга бит акча гына кирәк, аларга бит минем байлыгым гына кирәк дип тукталып калалар. Шул адым ясауны, өйләнешүгә адым ясауны туктатып торалар ни өчендер. Монда курыкмаска кирәктер. Ир-егетләргә шундый киңәш, бәлки аларга уртага салып сөйләшергәдер. Бу мәсьәләне, менә минем шундый хәлем әле, әгәр дә син мине аңлыйсың икән, без өйләнешәбез. Әгәр дә кыз риза булмый икән, аның бурычларына, аның юклыгына, бу очракта инде араны эзәргә кирәк. Күреп торабыз хәзерге вакытта татарлар кыз ягында да бу никах укылаймы, анда әти-әниләр стәлләр хәзерлейме, ризыклар табыннар, матур күлмәк алына, фәлән тигән фәсмәтән, бөтенесе инде мәдия күпчелек вакытта әти-әнисе бик каты гына ярдәм итә. Егет ягыннан инде туйларны уздыра, тантаналы рәвештә бөтен туганнарга игълан итерлек, ул да сөннәт инде. Дөрес иттереп уздырылса, теге хәбәр әйберләрсез име, бөтенсез хәләл буларак уздырылса, ул да пәйгамбәребезнең сөннәте, чөнки ул әйткән никахыгыз турында игълан итегез дигән. Кешеләр белсеннәр. Күршеләр, танышлар, туганнар. Бу яктан, ике яктан да күпчелек вакытта әти-әниләр бик күп кенә матди яктан да ярдәм итәләр. Кая әле анда никах укыту, дальше да әле ярдәм итәләр. Хотя аларның ни вазифасы түгел инде ул. Калганы бала үсте, нитте,
балиғлыққа узды, демәк инде совершеннолетие достиг инде. Шул вакыттан соң бала үз үстеннән үзе карый. Ихластан өйләнергә теләгән кешенең күңелендә бернинди дә шик шөбһә булырга тиеш түгел дип саныйм. Узган тапшыруларда да әйткән идек, әгәр дә өйләнешкәндә бу минем гомерлек ярым дип өйләнәсез икән, димәк гаилә дә, ярату да ныклы булачак. Шуңа да иң мөһиме бу җаваплы адымны ясаганда үз-үзеңдә ышаныч булу. Өйләнергә ир-егетләргә 28-30 яшь. Әле алар җитлегеп кенә бетәләр. 28-30 яшькә. Иртә өйләнү инде андыйлар да бар. Әйе, иртә өйләнешүчеләр дә бар. Аларның гаиләләрен тотрыклы, алар әле озын гомерле аларның гаилә тормышлары. Гомерлеккә бара. Менә яшьле өйләнешкәннәр әйтәләр бит инде, күпкә бармый инде ул бара. Озакка бара аларныкы. Ни өчен дигәндә, чөнки алар бер-берсен өйрәнәләр, бер-берсен өйрәтәләр дип әйтим инде, бергә үсәләр. Бергә үсәләр. Ә монда инде җитлегеп беткән ир-егет, әгәр дә кызы үзеннән яшьрәк булса, бәлки ул аны үстерер. Әгәр дә инде үзеннән олырак булса, һәм дә инде аннан да күбрәк акча эшли икән, бу очракта инде уйланырга кирәк. Аллаһ Тәала үч кешегә ярдәм итәрмен дигән. Беренчесе кем никах укыта? Аллаһ ризалыгы өчен. Гаилә кыра. Зинага кермим, гынах эшләмим, име. Алла сакласын шундый. Һәм дә киресенчә сүннәтне үтим. Ан-никаху мин сүннәти, фаман рагиба сүннәти фалайса минни дигән Расулыбыз. Никах ул минем сүннәтем, кемдә кем минем сүннәтемнән ваз кичсә, ул миннән түгел ди. Бездән түгел ул дигән. Алла сакласын. Шуңа күрә син никахны уздырган вакытта да мин әввәл не просто гаилә кырам, мин Алла ризалыгы өчен гаилә кырам. Аллаһ ризалыгы өчен мин никахлашам. Шуңа күрә әгәр дә мин шин күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәм, Аллаһ Тәала ярдәм итә. Шушы кешегә Аллаһ Тәала ярдәм итәрмен. Никах Расулыбыз сүннәте сәбәпле уздырыла, Расулыбызның сүннәте булсын дип укытыла, һәм балалар булсын дип. Проблема ниндидер, менә мин әйтеп киткән проблеманың берсе бар икән. Травма алган икән, нинди дә булса җәрәхәт, психологик яктан күңел җәрәхәте дибез инде без аларны. Шундый очракта белгечләргә барып сөйләшеп кайтуның зыяны юк. Бу очракта инде белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үз эшеңдә калдырырга ярамый. Хәзер бит инде безнең бик күп андай төрле нәрсә дип әйтим инде мин аны, тренинглар дип әйтим инде, өйрәтү клублар дигәндәй, я булмаса үзенең яшьтәшләре белән сөйләшеп алса да зыян итмәй, үзеннән дә теге яхшы булдыклы бар икән, авторитет, әти-әнисе белән сөйләшеп алу да зыян итмәй бу очракта. Нәрсә әйтерсез икән, нишлим икән? Һәм инде әгәр дә синең яраң бар икән, сөйгән яраң, бу очракта инде сез бергә кушылырга әзер икән, бу очракта бергәләп сөйләшү, аралашу иң әйбәтедер дип уйлыйм. Эшкә бикләнергә ярамый. Әгәр дә нинди дә булса травма бар икән, аны чыгарга кирәк. Үз-үзеңне тынычландырып утыруда мәгънә юк. Позитив, яхшы уйлар гына булырга тиеш. Мин моны башладым, мин моны битерәм. Аллаһ Тәгалә әллә каян аның акчасын да бирә, ул мөмкинчелекләрдә килеп чыганың. Менә цель куеп, максат куеп, шул максатка барырга кирәк. Иң элек дөрес максат куя белергә кирәк. Акча эшләүдә түгел бит максат. Тормыш кору. Акчаны нарда эшләп була. Ир-егетләргә аларга ниндидер алиһә кирәк. Муза диләр инде аны. Әгәр дә ир-егетнең музасы була икән, ул аның өчен бөтен дөньяны актарып эшләп бар нәрсәне дә булдыра. Әгәр дә ул аны чынлап торып ярата икән. Хатын-кыздан да күп нәрсә тора. Ир-егетне акча эшләргә дә хатын-кыз этәрә. Ул аны бар эшлә дип бетерми. Ул психологик яктан бик нечкә куллары бар аның. Шул нечкә кулларны тарткалап, бераз гына этәреш ясарга кирәк. Ирләрне өйрәтергә бөтенләй дә кирәкми. Аны өйрәтү түгел. Менә ниндидер әйтәләр бит инде, телке кебек хәйләкәр дә була белергә кирәк. Арыслан кебек көчле дә, теге кыюда була белергә тиеш хатын-кыз бу очракта. Мин сөйләдем бугай инде аны узган тапшыруларда, белмим. Берәү килгәндә әнисенә инде, әни нишлим икән, мине ирем яратмый, ташлап китәм дип әйтә ди. Әнисе әйтә, анда тау башында арыслан бар, шуны кулыңа ияләштер әле син ди. Шуны ияләштергәннән соң мин сиңа әйтермен ди, ничек иттереп иреңне саклап калырга икәнен ди. Кыз бер көн бара,
Кыйрактан гына карап тора. 2 кен шулай. 3-нче көнне акырынлап килә башлый. 4-5 шулай 2 атналап вакыт үткәндә бу кыз арысларны кулына ияләштерә. Килә дә, әни, мин бит аны ияләштердем, кулымнан ипи яшаттым ди. Менә иреңне дә шулай ияләштер инде ди. Халыкта һәр бала үз бәхте белән туа дигән сүз яши. Бала туу белән өйгә бәрәкәт килү турында онытып, карьера агымына ияреп яшәүчеләр бу бәхеттән мәхрүм калырга да мөмкиннәр. Ләкин елмайып торучы сабыеңны кулыңа алгач, бу дөньяның бар мәгънәсен һәм бар асылын аңлый башлыйсың. Гаилә кырдык, ну балаларга пока вакыт юк, потому что үзебез өчен яшибез. Белмим, ничек аны әйтеп була, минем 3 бала, менә һәрберсе үземем өчен наверное алар. Алар өчен дә түгел ул тормышлар беренчедән. Ул баланы мин Аллаһ ризалыгы өчен, без аларны үзебез өчен ниттек, тудырдык дип әйтәм, диме? Чөнки ул сабыеңны кулыңа аласың, име? Ул инде җимешең. Аны яратасың, име? Аңар бөтен әтиеңнең мөхәббәтен, яисә әнинең мөхәббәтен саласың. Кайда күрсәтегез миңа нормальный, адекватный кешедә инде, име? Бала туса, яратмый что ли ул аны? Бәхетле түгел что ли ул? Бәхетле. Ул аны ярата. Димәк, үзе өчен беренчедән. Үзе өчен. Аңлыйсызмы? Теге яшәү, башта үзе өчен яшәп ал дигән, белмим, аңлап бетермим ул сүзләрне, чын күңелдән кирәк. Никахны да үзең өчен кылырга әүвәл. Име, зинага кабатланам. Зинага батмас өчен, Рәсүлебезнең сөннәтен үтер өчен һәм балаларны да тудырырга. Чөнки Рәсүлебез әйткән, күбрәк балагыз булсын, кыямәт көнендә мин шушы өммәтем өчен горурланырмын дигән, зур өммәтем өчен горурланырмын дигән. Әйе. Шуңа күрә бөтен дөньяда күрәсез, мөселманнар алар күп балалы гаиләләр була. Әйе. Аллаһка шөкер. Демографияны үстерәбез инде, хәмдә шөкер. Әйе. Тәүфиклы, сәламәтле балалар тусыннар, Алла бирсә, әти-әниләренә бәхет, шатлык китерсеннәр. Өйләнешкәннән соң күбесе карьера ясый. Туктале акча эшлик. Квартираны ясый әле. Аннары сыңрак, күтигәле, түзигәле. Физик яктан да, психологик яктан да мөмкинчелек бар вакытта баланы табырга кирәк. Аның өчен менә ул бит инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан дибез бирелә дибез инде без баланы. Бала ничектер кайдандыр бирелә, биргән кешегә генә бирелә ул. Булмаган кешенең булмый. Күбрәк сакланган сайын баланың булмавы мөмкин. Бу очракта хатын-кызның яше арткан сайын сәламәт бала табу мөмкинчелеге кими. Хәзерге вакытта менә мин үзем шул балалар белән эшләгәнлектән безнең бик күп кенә балаларыбыз 80% дисәң дә була, 70% дисәң дә була. Нинди дә булса тайпылышлар белән туа. Мин әйтмим, теге бик зур тайпылыш дип. Но 70-80%-ында аның нинди дә булса, бераз гына булса да тайпылышсыз тумаган бала юк. Чөнки хатын-кызларыбыз бала таба белми, һәм инде роддомнардан баланы таптыра белмиләр. Аның өчен әзерлек кирәк, физик яктан да, психологик яктан да. Хатын-кызның 30-га кадәр баланы табырга кирәк. Беренче бала икән, аны инде 30-га кадәр кирәк табырга. 30-дан соң беренче бала өчен инде ул biraz гына сыңа калына. Шуның өчен карьераны бер якка куеп торырга кирәк. Өйләнешкәнсез икән, сез инде баланы табырга тиеш. Һәрбер бала үз бәхете белән туа. Ирләрне моның өчен әзерләргә кирәк. Ирләрнең бала ярату, яратмаган беләсегез килсә, егете белән йөргәндә. Йорт хайваннарын яратам, хайваннарны яратам, ирегез псине юкмы? Әгәр дә ярата икән, аның башка балаларга булган мөнәсәбәтен. Шуннан билгеле була инде ул. Әгәр дә йорт хайваннарны ярата торган кеше икән, димәк ул баланы да ярата. Битараф булмаячак бер качанда. Как раз таки беренче Аллаһ Тәгалә әйтә, никахлашкан, значит, кешегә Аллаһ ярдәм итә, Рәсүлебез әйткән. Икенчесе бала китергән Алла ризалыгы өчен. Баланы тудыра, малым юк, фәлән юк, тегән юк, имам. Менә үземнең тәҗрибәдән әйтә алам. Өченчесен дә әйтеп куйым. Өченчесе кем нигез сала башлый.
яисә фатир алам, яисә нигез салам, гаиләм каядыр торырга тиеш бит инде, ир кешегә аңар әйләнсә күп кирәкми бит инде, бер пишмак булса шунда. Менә мин имам кеше ашым чыкмады, миңа бер пишмак. Әгәр дә мин гаиләле булмасам, мәчеттә дә урын җитәрлек. Бер кабинетка керәсең дә, жатасың да җыклыйсың, иртәнлән тордың, иртәнге намазны укыттың, көне буе намазларны укытасың, все бетте. Тормышың шулай яшисең. Алай димәде бит Рәсүлебез. Менә нигезне дә әйткән ул. Нигезне төзүсәң, Аллаһ ризалыгы өчен, үзеңә бер торак җирне карый торган булсаң, Аллаһ Тәгалә ярдәм итер инде. Аллаһ ризалыгы өчен. Менә мин аны уйлыйдым, нигә шулай микән ул? Монда әгәр дә син шин күңелдән никахлашасың, бала тудырасың, йорт сала башлыйсың. Не просто менә ничектә, вот кирәк все инде, да? Именно чыннан да син яратып шушы эшне. Хатыныңны яратып, балаларыңны яратып, Аллаһ Тәгаләне яратып шин күңелдән эшләсәң, Аллаһ Тәгалә чыннан да ярдәм итә. Менә бу ничек дип әйтим инде, үземнең тәҗрибәмнән күргән әйбер 100%. Беренчедән йортны төзәтә башлаганнан соң Аллаһ Тәгалә бирә башлады. Аннан моннан бер дә көтмәгәннән ярдәмнәр килә башлады. Никахтан соң алып, сразу. Җиңел килгән бәхет бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Тормышта да, гаиләдә дә барысында бергә җиткергәндә генә аның кыйммәтен аңлый башлыйсың. Һәм авыр чакларны бергә кичеп, иңне-иңгә терәп яшәгән сөйгән ярыңны да шуннан соң тагын да күбрәк хөрмәт итәсең. Хәтта безнең бар хәлләр хатын белән безнең ипи алырга акча да юк. Аны белмим, хәзер минем өйләнмим, чөнки минем ипи алырга акчам юк. Бармы андый яшьләр микән? Biz хатын белән яши башладык, шундый хәлләр булды. Мин килеп дәвани зарплата алганчымы, нәрсәме биреп тор инде. Игә ризык алып кайтасы бар дигәч, дәвани утырып җылады. Чыгарып бирде дә, улым ди кайтармады, дәвани мен әйтәм, зәтеп кайтарам. Шаңар иренергә тиеш түгел, теге дәванинең өстендә генә утырып. Бик күп ярдәм иттеләр. Әниләр дә, ике яктан дәваниләр дә, Алла рәхмәтендә булсыннар. Әүвәлге елларда бик беренче елларда авыр иде ул яктан. Әмма ләкин сабыр итеп, хәләл җифетемдә сабыр итеп, тырышып, без Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен күрдек. Аллаһ Тәгалә ярдәм итте, юллар ачты. Бала тугач тагын да юллар ачты. Беренчесе. Икенче тугач менә без прямо поэтапны, Мишат ханым, поэтапны күрдек. Хатын белән һәрдә утырабыз инде сөйләшеп. Менә һәрбер бала туган сайын без конкретно күрдек этаплар, что безнең тормышыбыз яхшы якка гына бара. Аңлыйсыңмы? Һәм мин аннарсын гел уйлыйдым, нишләп Аллаһ Тәгалә шундый бәрәкәт бирә? Мен күрдем. Чөнки син уйлый башлыйсың. Һәр беренчедән мин никахлаштым, мин бит инде ир кеше, мөселман кеше. Мин үземнең хатынымны тәэмин итәргә тиешмен. Ризык буларак, кием буларак һәм башка. Син уйлый башлыйсың, ничегрәк нәрсә эшлим соң мин тагын? Нинди бәлки тагын бер эшкә керим, тагын бер нәрсә эшлим. Берәр нинди эш ачыйм, Син уйлый башлыйсың, нәрсә эшлим мин? Гаиләм аш булмасын димме? Иртәге көнгә, бүгенге көнгә ризык булсын. Бала туган сайын ул балага кроваткада аласы бар, фәләнне дә эшлисе бар, памперста аласы бар, җин смесләрдә аласы бар инде. Аны нәрсә генә юк, уенчыкта аласы килә, матур киемендә аласы килә. Нишлисең син? Ир кеше нишләсен соң ул? Тынчыкламый ул. Шын шулай. Минем күпме дусларым бар, аралашабыз бит инде. Бала тугач хатын гына түгел. Теге не заблуждайтесь дигән кебек, ир кеше дә чыкламый. Ул уйлана, фикерләнә. Ул уйлый, ничек киләчәктә менә, ничегрәк дальше яшибез. Нәрсә кирәк? Аллаһ Тәгалә миңа ярдәм итсен өчен, мин дә бер төрле көч салырга тиешмен, шулай бит? Ул теге сәбәп кылырга тиешбез без. Мин
үйде теге диванға ятып төбеге генә тикереп ятсам, ул инде белмим инде андый кешегә Аллаһ Тәала ярдәм итер микән. Анда наверное совсем изге кеше булырга кирәк. Әйе. Ә без полка гади генә кешеләр. Әйе. Шунда хаталы кешеләр, гөнаһлы кешеләр дип әйтик инде, әйеме? Шуңа күрә безгә сәбәп тудырырга кирәк. Һәм ул сәбәпне син тудырасың тәвәккәлләп Аллаһ Тәаләгә. Тәвәккәлләдем Аллаһ ризалыгы өчен эшлим бу эшне. Дальше Аллаһ Тәала үзе карый. Или ул сиңа бирә бәрәкәтне, или ул сиңа бирми. Күпчелек вакытта бәрәкәт була. Нәрсәдән? Һәр вакытта ниятне дөресләргә кирәк. Нәрсә өчен мин бу әйберләрне эшлим? Һәм әгәр дә кеше әйтә икән, фақат гаиләм өчен генә, ну алдамасын. Алдамасын. Кеше теге дөрес аңлагыз хәзер минем сүземне, яме, такой тоже немножко сүзләр ишкада минем кай вакыт, яме. Аннар кешеләр дөрес аңламый да хәзрәт әллә сөйләр сөйли дип әйтә, яме. Дөрес аңларга кирәк. Здоровый рәвештә сәламәтле үзеңне ярату булырга тиеш. Кеше аны инкар иткән сайын, имма, без аңар аның турында сез белән сөйләшкәнбез дә бар инде, имма. Әгәр дә кеше хакыйкый рәвештә Аллаһ Тәала аңар биргән тәнне, җанны яратмаса, имма, ничек ул икенче кешене яратсын? Менә без үзебездә әйләнешкәндә безнең торырга урыныбыз да юк иде. Икебез ике җирдә эшлибез. Частный квартирада дим инде. Берсеннән куалар, икенчесенә китәбез, табырга да авыр бит әле. Бала булгач тагын тотаслары килми, тагын куып чыгаралар. Бала белән шулай квартираларда йөри-йөри. Үзебезнең куышыбыз булды иң беренчесе. Аннары соң 3 бүлмәле квартира алдык. Хәзер инде әлхәмдүлилләһ шөкер йортыбыз бар. Акырында менә бергә төзегәндә генә әйтәм бит, утырып ашарга безнең стелебез дә юк иде. Кунак тактасында утырып ашадык без. Менә шуннан да кадерле, шуннан да рәхәт тормыш юк. Бер-береңне кадерендә беләсең, саклый да беләсең тапкан малны. Булай әзергә килеп керү бит ул ана бит әле ике яклы. Кадере буламы аның, юкмы? Анысы да бар. Шуңа күрә ир-егетләребез уйласайды, бергә корган тормыш, ул бит инде гаилә тормышы. Шуның өчен гаилә ни өчен корыла? Бергә төзер өчен. Гаилә ул бергә берлектә, ул бит инде айрым бер теге дәүләт төзисез бит инде. Анда сезнең икегезнеке, аннары өчегезнеке, аннары дүртәүме, бишәүме алса инде сездә тора һәрберсе дә. Кеше тырышса, эштән курыкмаса дип әйтегез, ними? Кеше эш таба инде ансы. Менә нинди күләмдә реклама хәзер безгә нәрсә күрсәтә? Обязательно 600 Мерседесың булырга тиеш име. 3-4 катлы йортың булырга тиеш син обязательно. Сырау үзегезгә бирегез. Нәрсәгә? Нәрсәгә? Вот хочу и все. Вопрос юк. Телисең икән, тырыш эшлә, Аллаһ Тәала бирә бәрәкәт. Әмма син аны аңларга тиешсең, ни өчен кирәк соң ул сиңа? Ни өчен соң сиңа 50 квадраты квартира җитми, ә сиңа 70-80 квадраты йорт кирәк. Ниме? Керәсең мәҗлескә, күрәсең, Аллаһка шөкер, яңа нигез алганнар, бер бүлмәле квартираны сатканнар, 2-3 бүлмәле алганнар. Мәйтәм, әйе, балагыз тудым әле. Әйе, шул хәзрәт. Мәйтәм, Аллаһка шөкер. Менә нәрсәдә? Ул аңлый нәрсәгә ул аны эшли. Балага аерым бүлмәсе кирәкме, нәрсәме? Ул тырыша, эшли, ала, тегесен сатты, акчасын кушты, квартира алды, тырышты. Молодец, әлхәмдүлилләһ шөкер. Ул аңлый нәрсәгә кирәк ул. Ә безнең хәзер, бу модель машина чыкты, моны алыйм. Бу әле ул ярар акчасы булса бер хәл. Ул бит кредитларга батып, бөтен бурычларга батып, но именно менә яңа модель машина чыкты, аналарга кирәк. Менә шундыйлар да бар бит. Ну ничек инде андый кеше бай булсын? Алар һаман да җитми торган була, Алла сакласын. Әмма кеше эшли тырыша һәм нәрсәгә ул акчаны кулланырга белсә, ул кешенең баласына да җитә, хатынына да җитә, һәм башка. Ул мисалны без сезнең белән китергәнбез бар иде. Бар шундый хәл, бер җегет инде. Таныш гаилә дип әйтик инде. Хәтерлисезме сез? Нәрсә әйтте? Минде баласына алып кайтырга памперска акча юк. Но ул джипта җири. Һәм бөтен доводы джип өчен түлисе бар.
Сот сенен ама керек ол. Сот ал обычный машина, анарда да жеріп бола бит. Но зато балаңа памперста бола, име, сүтте бола, бүтінісі бола Алла берсе, IPA-де бола. Ишіктер шулай. Шуңа көрә кіші, менімше, білесің нешек Гүлшат ханым, менімше ол қорқыныш сөзлер. Мен никахлашмайым, яйса бала, особенно мені, баланы кетірмейм, потому что ақшам жоқ. Менің аңар алырға, памперсқа алырға ақшам жоқ, фәлән деген фәсмәтен. Ол бик қорқыныш сөзлер. Әуәл, біздің ауызыбызға ең яқын кімнің құлағы? Ең яқын. Өзі біздің құлағымыз. Біз анат әйткен сайын өзімізге определенный программа береміз. Что менде ақша жоқ. Шуңа көрә Рәсүл біз әйткен нәрсе. Зараланығыз деп айтты ма? Жоқ, ол әйткен шүкір етегіз. Аллах Тәала Құр'ан-ы Кәрімде айтты: "Ләин шәкәртум ләзиданнакум." Әгәр дә сіз шүкір итсәгез, мен сізге арттырып берермен. Һәм булган өчен генә түгел, попробую развить мысль шире. Biz gel vağızlarda аны сөйлейбіз бит инде. Булганың өчен шүкір ит. Мен сезгә икенчерәк дә әйтәм. Булган өчен әйбер өчен генә түгел. Булмаган әйбер өчен дә шүкір итегез. Менә шул вакытта ул булмаган әйбер килә. Менә шул мөһим. Иран шүкір итәргә бөтен тормышың өчен, хәзерге һәм булачак тормышың өчен әле. Әле булмаган ул. Нима? Но син шүкір итәсең. Шүкір итегез ди Аллаһ Тәала. Һәр даим шүкір итегез. Әлхәмдүлилләһ дип әйтегез. Аллаһка шүкір дип әйтегез. Аллаһ Тәала арттырырмын дигән. Менә шул вакытта Аллаһ Тәала арттыра. Иң хәерлесен китереп бирә ул сиңа. Шүкір ит, рәхәтләнеп яшә. Икенче кешеләргә ярдәм ит. Синнән авырлырак кешеләргә ярдәм ит. Шуңа күрә шүкір итү дигән. Иң әвәл минем юк түгел. Аллаһка шүкір шушы бар. Аллаһка шүкір тигесе дә була. Алла берсә. Менә шулай яшәсәң, син дәртләнәсең. Аллаһ Тәала сиңа ничек ярдәм итә. Бәрәкәт арттыра. Миндә юк инде, фәлән инде, без нитмибез инде, бала тудырмыйбыз инде. Шуңа күрә, почему? Потому что безнең үзебезгә дә җитмәйме ул акча. Җитә ул, дөресен әйткән җитә. Рәсүлебез әйткән, ризык ул бер кешегә җиткән ризык ике кешегә җитә. Ике кешегә җиткән ризык 4 кешегә җитә. Гыйбрәт өчен без карыйк Рәсүлебезнең дәверләренә, ничек анда яшәгәннәр. Аларны вообще ризык юк. Biz бүгінгі көндә сен барыбер утырасың, кайбер кешеләр шундый сорау бирә, алар эшләткән кешеләр андый сорау бирә. Мен әйтәм, сез карагыз, сез эшкә барасыз, сезгә определенный барыбер түлиләр инде акчалар, барыбер син көндә ризык ашыйсың. Әле без сезне белән итте көн сайын ашарга тырышабыз, Итсез шулпа булса инде что-то не то дибез инде, Что-то ашамаганда кебек, ничектер буш кына китте инде диләр, Бөтенсе түгел инде, понятно, но күпчелек дип әйтик. Бит Рәсүлебез дәвреннән соң, хаталанмасам, Габдуррахман ибн Ауф радиллаһу анһу көннәрнең берендә ураза тотып утыра торган була. Уразада иде, ифтарга утырды, аңар хезмәтче ризыклар алып килде. Абдуррахман ибн Ауф ул бик бай кеше булган. Ул бик бай кеше булган. Это очень такой один из великих бизнесменов того времени, современным языком. Инвестор, бизнесмен шикарнейший был. Потому что нәрсәне әйтә ул, миңа Рәсүлебез дуга кылды дигән. Шушы дугадан соң миңа мал агып кирде ди. Тулы бәхет өчен акча түгел, янда ышанычлы кеше кирәк. Шуңа күрә дә тормыш юлдашларыгызны сайлаган вакытта акчасызлыкка бирешми торганнарын сайлагыз. Инде муллыкны Аллаһ Тәгалә үз җае белән җибәрә аны. Йортыгызга иминлек теләп, бәрәкәтле гаилә тапшыруын төгәллибез.